Бер төлке тавык ояларын актарып, тамагы туйганчы ашап, артканын запаска калдырып бер җиргә күмгән. Күмгән дә үзе бер печән кибәне төбенә килеп яткан. Бер заман яткан җиреннән генә үзенә таба якынлашучы бер кара тапны күреп ала бу. Тап якынлаша, якынлаша килеп җиткәч, ни күрсен, бүре дусты икән. Бүре килеп җитүгә, дустына бүген иртәдән бирле ач булуын, күпме иснәнеп йөрсә дә ризык таба алмавын, көтүчеләрнең йокламый уяу торуын, этләрнең дә усаллыкларын бәйнә-бәйнә баян итте. Төлкедән бераз ризык өмет итә икән. Төлке бүрене нигә кызганмасын? Үзенең дусты ич. Бүренең тормыш кыйссасы тәмам булгач, болай диде: Эй, газиз дустым, шулай ук ачыктыңмыни соң? Алай булса, менә шушы бер кибән печәнне рәхим итеп ашасаң ла. Сез ачлыктан котылсагыз, мин дә бик шат булыр идем, дип, сандугач урынына сайрады. Бүренең печән ашаучыларны гына ашаганлыгы билгеледер. Әгәр дә хәйләкәр төлке дус яшереп куйган запасы хакында әйтсә, бүре өчен зур бәхет, чын ярдәм шул булыр иде. Кайвакыт кешеләр арасында да шулай. Яныңда матур сайрап булышкан кыяфәт ясап, артыңнан көлеп калучылар җитәрлек була. Нәкъ шушы төлке белән бүре шикелле. Хуҗа баласын ишәгенә атландырып, үзе җәяүләп базарга киткән. Аларга очраган кешеләр, карагыз әле, малай ишәккә атланган, ә карт кеше җәяү бара, дип кычкырганнар. Бу сүзләрне ишеткәч, хуҗа малайны ишәк өстеннән төшергән дә, үзе атланган. Бераз киткәч, аларга башкалар очраганнар һәм әйткәннәр: Карагыз инде, тап-таза ир ишәккә атланган, ә бала җәяү бара, дигәннәр. Моны ишеткәч, хуҗа баланы үз янына ишәккә атландырган. Күп тә китмәгәннәр. Артларыннан була бит шундый әшәке кешеләр. Уттай кызу көнне икәүләшеп мескен хайванга атланып баралар дип калганнар. Бу сүзне ишеткәч, хуҗа ишәк өстеннән үзе дә төшкән, баласын да төшергән. Алар ишәк артыннан җәяүләп киткәннәр. Бераздан очраган кешеләр моны күреп, карагыз инде боларны, тап-таза ишәк рәхәтләнеп юыртып бара, кешеләр аның артыннан атлыйлар, дигәннәр. Хуҗаның юлдагыларга бик ачуы килгән һәм менә шушылай барга кирәктер дип, ишәкне җилкәсенә салып китеп барган. Тик бу юлы да хуҗа көлкегә калган. Карагыз инде бу хәлне. Карт ишәк яшь ишәкне күтәреп бара. Ишәк өстенә рәхәтләнеп утырып бармыйча, үз җилкәсендә күтәреп барган кешегә ишәк дими, ни дисең дип көлешкәннәр. Шунда хуҗа аңлаган. Кешеләрнең авызларын каплап булмый. Ни эшләсәң дә, нинди генә гамәл кылсаң да, адәм балалары нидер сөйләрләр. Кемдер хурлар, кемдер тәнкыйтьләр, кемдер сүгәр, кемдер мактар. Шуңа күрә кеше сүзенә игътибар итми генә, үзең дөрес санаганча яшәүдән дә яхшысы булмас.